Сүгүнү сөзү башка сөздөр белән бер рәттә тора торган лексика. Шуңа күрә, әйдәгез матур итеп рәхәтләнеп сөйләшик. Кыш. Әлбәттә, бу бик кызганыч ситуация. Һәм гомумән туфта. Ну ярар. Кусь. Сәлем, бүгінгі шығарылышта ярты сағат ішінде 30 килограмм апельсин ашаучылар социаль шелтерлерде сүгінуні тыюшы закон һәм түнгі сағат 2-дә мәктәпкә укырга баручы малай. Хәзер тулырак. Чиләбедә кор җыештырып йөрүчеләр урамда ялгызы йөргән малайны күреп алалар һәм аны туктатып сораштыра башлыйлар. Малай, мин мәктәпкә барам, мине әтиәниләр озатып калдылар дип әйтә. Бу хәлдә нәрсә не так соң дип сорарга мөмкинсез. Кор җыештыручылар малайны туктаткан вакытта сәгать түнге 12 була. Эшчеләрнең берсе малайны өенә кадәр озатып куя. Аны әтиәниләре каршы ала. Алар оек, аларга бер нәрсә дә булмаган. Алар бары тик у нас сбились часы дип әйтәләр. Һәм бу ситуацияга бәйле социаль шелтерләрдә бик күп төрле фикерләр барлыкка килде. Әмма нишләптер күпчелеге бу баланың әтиәниләрен исерек булган, исерек булмасалар нәрсәдер тартканнар һәм шуңа күрә шулай ялгыш малайларын чыгарып җибәргән дип әйтәләр. Әмма бу әлбәттә бик сәер, шулай игътибарсызлык күрсәтү. Әмма нәрсәсен аның аптырарга техникага гомумән ышаныч юк. Ул теләсә кайсы моментта, тәүлекнең теләсә кайсы вакытында обновление ясарга уйларга мөмкин, ниндидер настройкаларны үзгәртеп бетерергә мөмкин һәм төрле хәлләр була. Мондый хәлләр ял көндә эшкә чыгып китүләр, төнлә каядыр чыгып китүләр ялгышып кемдә дә була инде ул. Өстәвенә вакыт күчүгә бәйле һәм язгы кышкы һәм җәйге вакытлар күчүгә бәйле. Хәзер син иртән укуга чыгып киткәндә дә караңгы, кайтып кергәндә дә караңгы, шуңа күрә син бераз буталып йөрергә мөмкинсең. Миңа калса, эш чыннан да әтиәниләрнең шулай ялгышуында булырга мөмкин. Әмма бездә Россия реалияларында әлбәттә инде алар исерек булган, тартканнар, шуңа күрә шулай игътибарсызланып балаларын чыгарып җибәргән дигән вариантка ышану күпкә җиңелрәк. 1 февральдән социаль шелтерләрдә сүгенү тыела. Дәүләт думасы социаль шелтерләргә яңа бурыч йөкләде. Тыелган контент булган постларны тәүлек эчендә блокка җибәрергә. Блокка җибәрмәгән очракта юридик зат яки физик зат булуына карап, законны бузучыга 100 меңнән 8 миллионга кадәр штраф таралган. Әлеге тыелган контентка нәрсәләр керә соң? Инде билгеле булганча дәүләтнең символикасына караган ниндидер кимсетүләр, алдан килештерелмәгән митингка чакырулар һәм шул исәптән сүгенү сүзләре дә. Һәм иң кызыгы, бу хәбәр чыкканнан соң Twitterда день мата дигән хэштег барлыкка килде һәм моңарчы сүгенмәгәннәр дә рәхәтләнеп сүгенделәр, күңелләре булды. Әле бу законны уйлап чыгаручылар нинди хәрефкә башлаган сүзләрне кулланырга ярамаганлыгын да билгеләп куйдылар бит әле. Ул П, Х, Е, Б һәм М хәрефләре. Әмма бер генә әйтеп үтәм. Россия безнең күп милләтле, бит инде бездә милләтләр бик күп һәм бу хәрефләр исемлегенә әле К, Q, С башка хәрефләр әле кермәгән. Әмма нәрсә беләндер сизәм, тиздән бездә бит инде артияларга яратучылар җитәрлек. Алар буларга да кулларын сузып җитешерләр һәм башка телләрдәге сүзләргә карата да ниндидер карарлар кабул итерләр дигән шием бар. Шуңа күрә онытмыйбыз име, башка милләтләр бар, башка сүзләр бар безнең. Шуңа күрә әйдәгез матур итеп рәхәтләнеп сөйләшик. Минем бу сүзләрем әйдәгез рәхәтләнеп бөтенебез сүгенә башлык дигән әйбер шикелле яңгырарга мөмкин, әмма мин аңа чакырмыйм. Әгәр дә җитди генә әйтеп әйткәндә, сүгенү ул телнең башка сүзләр белән бер дәрәҗәдә кулланыла торган актив лексикасы, телнең җанлы бер өлеше һәм аны юк кебек карау, аны игнорировать итү, аңа күз йому яки аны тыю шулкадәр мәгънәсез әйбер. Сүгенү сүзе башка сүзләр белән бер рәттә тора торган лексика. Шуңа күрә урынын белеп сүгенү бик яхшы һәм кирәкле әйбер. Мин сүгенүне акламыйм бары тик бер очракта гына, әгәр дә ул сүгенү сүзләре пунктуация урынына кулланыла башлаганда. Бу инде әз генә нәрсәдер дөрес түгел дигәнне аңлатадыр инде. Әмма эмоцияларны белдерү өчен, тынычлану өчен, бераз җилләп алу өчен сүгенү ул үзенә күрә дару кебек бит, ул тынычландыра, ул авыртуны басу сәләтенә ия. Шуңа күрә бу хәбәргә бәйле безнең лингвистларыбыз нинди дә булса, ничек тә булса тәэсир итсәләр иде дип
тілесі келе минем. Біздің тіліне лингвистлар да соқламаса, кімдер соқласын енді таған. Біздің сүгіні сөзлері бізні. Украинаның Ровно шәһәрендә 34 яшьлек хатын-кыз өйдә бала тапкан вакытта үлә. Бала исән-сау булып туа, әмма бала тапканнан соң ул бик күп кан югалта, ашыгыч ярдәм машинасы чакыралар, әмма табиблар аны коткарып кала алмый. Бала тапкан вакытта ул үзе генә булмый, аның белән духовная акушерка дип язганнар инде аны хәбәрләрдә Даула ишендәге бер хатын-кыз була. Бу хәбәр билгеле булганнан соң ни өчендер күпләр гаепли башладылар. Бу хатын-кызны аның янында булган Дауланы, ягъни үзенең өйдә бала табуны мактап язган блогерны һәм гомумән бик күп кешене гаепләделәр. Әмма әлбәттә бу бик кызганыч ситуация. Бала әнисез калган. Әмма зирәк глобальрәк уйлап карасаң, бу ситуациядә ул хатын-кыз бары тик үзе гаепле, башка бер кеше дә гаепле түгел. Чөнки бер кеше дә икенче кешегә үзенең фикерен токмаган, бу очракта бер кеше дә аны алай эшләргә мәҗбүр итмәгән. Бер кеше дә хатын-кызны өйдә бала табарга мәҗбүр итми, үз теләгенә каршы кеше улай берне эшләми, ул аны аңлы рәвештә уйлап эшли. Һәм өйдә бала табуга бәйле. Кайбер кешеләр әйтә инде, бу табигый, безнең әбиләр анда, әниләр басуда тапканнар, 10 бала тапканнар басуда дип, әмма ул 10 баланың 8-е үлгәнлеге турында алар ни өчендер оныталар. Кешелек ничә гасыр ялгыша, күпме кешене курбан итә, шундый цивилизацияның шушы дәрәҗәсенә килеп җиткән. Ни өчен ул цивилизация уңайлыкларын кулланмаска, больница, мәктәпләр һәм башкалар нәрсәгә сез аларны кулланмыйсыз? Күптән түгел Айгел хип-хоп дуэты Вечерний Ургантта чыгыш ясады. Соңгы Пыяла альбомындагы Пыяла җыры белән. Бу инде беренче тапкыр чыгыш ясауы түгел, әлеге дуэтның, алар инде берничә ел элек чыгыш ясаганнар иде. Бу хәлгә бәйле социаль челтәрләрдә мин бүтән әйберне социаль челтәрләргә комментарийларга бәйле фикерләремне әйтәм. Ну яра. Кызыклы, анда күпчелек комментарийлар менә мондый җырчылардан соң татарда җырчылар юк дип уйлыйлар инде дип язган анда бер апа. Минем менә исем китә кайбер кешеләрнең билгеле бер өлкәдә бер нәрсә аңламаган килеш акыл сатуларына. Һәм аңлавымча, күпчелек халык уйлый ахрысы, татар җыр сәнгатендә бар тик бер генә жанр бар, ул эстрада. Һәм эстрада тирәсеннән әзгенә читкә чыгып киткәннәр, әзгенә аңа охшамаганнар, ул инде татарча түгел, ул безнеңчә түгел, һәм гомумән туфта, гади телдә әйткәндә. Ну ярар. Анда комментарийларда бер кызгай бирдә бар иде әле. Анда җырда күздә күз дигән юллар бар, һәм күп кеше ул күздә күзне күстә күз дип ишетә икән. Һәм мин шул комментарийны укыганнан соң башкача тыңлый алмыйм, минем колагыма ул күздә күз дип ишетелә һәм алай прикольнырак та яңгырый әле ул җыр. Кытай аэропортында багаж өчен өстәмә 300 юань, безнеңчә 3000 ярым түләмәс өчен 4 ират самолетка утырыр алдыннан ярты сәгать эчендә 30 килограмм апельсин ашап бетергәннәр. Бу ситуацияга комментарий биреп, шул иратларның берсе журналистка менә нәрсәләр әйтә. Ну без утырдык та ашадык инде. Кытайча әйтә инде бу менә татарча түгел. 20-30 минут вакыт җитте. Тик без бүтән бер качан да апельсин ашарга теләмибез. Шуның белән шул, сезнең белән гүзәл иде. Сау булыгыз.